Исәнмесез, газиз кардәшләр, мөхтәрәм милләттәшләр. Ассаламу алейкум, хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз. Эфирда манзара тапшыруы студияда Ландыш Хусейнова һәм мин Ильяс Шәйхмәтов. Без сезне кайнар сәламлыйбыз. Вакыт тәгәрмәче алга таба тәгәри. Көннәрне, айларны һич кенә дә туктатып торып булмый. Календар битләре көннән-көн ертыла, юкара бара. Хәер, без үзебездә бер урында тормыйбыз, вакыт агышы белән бергә кайдыр ашыгабыз, хаваланабыз һәм гел алга барабыз. Шулай итеп, 29 гыйнварга да килеп җиткәнбез. Ә бу инде тиздән февраль, димәк, бер айдан яз җитә дигәнсез. Тапшыруыбызны кунаклар белән танышудан башлап җибәрәбез. Бүген чәчләрне матур итеп үрү көне. Табиб-трансплантолог Ойрат Халирахманов белән чәчләрнең сәламәтлеге хакында сөйләшербез. Бурычларны кинәт кенә кайтару көне дә икән бит әле бүген. Психолог Султания Гатауллина белән бурычка батып яшәүчеләр хакында сөйләшербез. Бүген Шәриф Камал музее ачылганга 70 ел. Бу уңайдан Татар китабы йорты мөдире Луиза Шарова белән очрашу көтә. Сәяхәтче егет Райхан Халитов белән дә очрашу көтә. Дарья сәхфәсе милләттәшләребез тормышындагы вакыйгалар белән таныштырыр. Халкым хәтереннән кайтаваз. Вазих Фатиховның Болык бистәсендә туып үскән 40 шәхеснең исеме кергән, шул исемдәге китабы дөнья күрде. Балык белән яшелчәләр, пешерү тәртибен ашсу ustaсы Резида Хусейнова тәфсилләп аңлатыр. Өлгергәнме, юкмы, баллымы, ничек белергә, хөрмә сайлыйбыз. Уңганлык, булганлык нәселдән килә. Балтач районының Норма авылында гомер кичерүче Гатауллиннар гаиләсе моның ачык бер мисалы. Тимур Гатауллин кичкенәдән үк агач остасы булган әтисе Фәргат әфәнде янында булышып үсә. Бүгенге көндә исә үзе остаханасын ачкан. Катыршылыкны бетерүчем шунда шлифовайда скорка белән. Буяу яхшырак ятсын өчен. Тимур Гатауллин мастерскойында кызу эш истә. Ул 10 елдан артык агач эше белән мавыга, йортлар өчен ишекләр, баскычлар ясый. Ул урнаштырган баскычларның саны гына да инде 150дән артып киткән. Сорау бик күп. Менә әле бүгенге көндә 19 елдан җыган чиратка баскан баскычларны эшләп бетереп өлгерә алмыйбыз. Зәвык белән эшләнгән күз явын алырлык мондый баскычлар барлыкка килгәнчә зур технологик процесс үтәргә кирәк. Тимур Гатауллин материалларны сатып ала, аннары соң аларны шушында эшкәртә. Материаллар башта шушы сакка кайта. Менә шу сакта без аны шомартабыз, бөтен җитезлекләрне бетерәбез. Ә кошы сакта анда уйыбыз. Шулар әзер булганнан соң, монтаж башлана. Шул йортка барып монтажлыйбыз. Bir gene kat boyara gerek değil. Kiminde 2 kat. No sloy көбейген сайын качество тагын яхшырайды. Һәр бер детальны отдельно бояйм. Чөнки боягач киссәң ул кыйларын вата. Качество саклаш өчен һәрберсен аерым бояйм. Һәр слой сайын балясинар шунда иленеп кибәләр инде. Безнең бу өлештә балясина кибә. Монда ступенькалар, bu тирәдә пас ступенькалар инде. Тимур Гатауллин тумышы белән Балтач районы Норма авылыннан үсеп җиткәч тә төп нигездә калырга карар кыла. Бүген өр-яңа йорт салып ята. Тиздән гаиләсе белән шунда күченмәкчеләр. Тимур Фәргат улында агач эшенә мәхәббәт нәселдән килә. Әти һәм бабайдан килгәннәр инде, чөнки минем бабай стойлер булган. Әтим төзүче. Шушы җирлектә якын районнарда бик күп төзелештә эшләгән кеше. Миңа шушы һөнәргә алар мәхәббәт уяткандыр димин. Мин үзем дә кичкенәдән төрле киштәләр, ниләр вакыт әйберләр тапмалар гел ясадым мин. Җирлек башлыгы буларак та эшләп ала ул, ләкин күңел барыбер үзенекен итә, яраткан эшне тугрылык күрсәтә. 2019 елның март аенда шәхси эшмәкәр буларак теркәлгәч, хезмәт биржасы аша дәүләттән үз эше өчен ярдәм ала. Аның күләме 145,100 сум. Шул акчага Тимур Фәргатович төрле заманча станоклар, инструментлар сатып ала. Алынган ярдәм файдасы бик тиде. Чөнки менә принцип танытсам инде, моңарчы гелте машина чакыртып, материалны барайык, хәзер үзебез барабыз. Уже чыгым ягыннан безгә кесәгә файда. Ә инде калган инструментлар килгәндә, алар безгә
эшебезне тагын да җиңеләйтергә, сыйфатны яхшыртырга ярдәм итәләр. Һәм эш тизлеген тизләтергә. Кыскасы, мондый ярдәм халыкка хезмәт күрсәтүнең сыйфатын арттырырга да ярдәм итә. Ә ул Тимур Фәргат улы өчен һәрчак беренче урында. Авыл миртәсендә бүген Норлат районының Чулпан авылына юл тотарбыз. Чулпан 17 гасырның беренче яртысында барлыкка килгән авылларның берсе. Беренче тапкыр ул 1745 елгы ир-ат санын алу документларында теркәлә. Авыл бу вакытта Савин дип йөртелгән. Анда нибары 33 ир-ат исәпләнгән. Алар барысы да йомышлы, служилый татарлар була. Күршедәге Чулпан авылында исә йомышлы чуашлар 91 ир-ат яши. 1745 елдан соң алар озак та үтми чукындырыла. Тулырак алдагы видеоизмада. Норлат районы Чулпан авылы халкы үзенең дус булуы белән безне таң калдырды. Монда йөзләрчә еллар татарлар белән руслар тату гомер кичерә. Ул инде безнең картлар бик олы кешеләр әйтүе буенча 1770 елларны Савин авылы дип. Потому что монда Савинов дигән бер урыс килеп урнашкан булган, җирләрен алган булган, именисе булган аның. Но шул история буенча шулай инде 1770 елларда организация ителгән инде безнең авыл. Инде бер яганың Чулпан урыслар килгәннән арасы. Менә бу яганың Чулпан авылы безнең. Чулпан ягы урыслар ягы, диягы татарлар ягы Савин авылы дип атала иде. 1968 елларда алар бергә кушылды инде. Бергә. Мәктәптә татар мәктәбе иде, бу якта урыс мәктәбе иде, укучылар иде, укучылар. Аннары бергә менә бу мәктәпне салынды ул. Шул елларда тоташты. Урыслар белән татарлар бер авыл булды. Чулпанова дигән булды инде. Чулпан атамасы алган авыл тагы да үсә, зурая. Яңа йортлар салына. Хәзер монда район үзәгеннән бер дә ким түгел. Үзләренең зур хастаханәләр генә дә тора. Монда авырулар килеп китеп кенә түгел, 20 көнгә кадәр ятып та дәвалана. Мәктәпләре зур, укучылары төрле бәйгеләрдә катнашып призлы урыннар яулыйлар. Белем алырга күрше-тирә авыллардан да киләләр. Мин Чулпанда авылында яшим һәм укым. Минем дусларым бик күп. Авылны, мәктәпне бик яратам. Мәктәптә сәламәт тәндә сәламәт акыл дигән девизны шигар итеп алганнар. Спорт белән дус яшиләр. Төрледән-төрле ярышлар, бәйгеләр уздыралар. Авылда шулай яңа мәчет, мәдәният йорты эшли. Үзләренең янгын сүндерү депосы да бар. Безнең авыл, авылыбыз бик зур, актив авылыбыз. Самообложениялар белән дә заниматься итәбез. Халык активны җыябыз, акча бик күп. Республиканский программа белән самообложение буенча бик күп республикадан ярдәм ителә бит инде 4 сум кайта 1 сумга, һәм дә аны без багышлыйбыз, юлларга юллар салабыз бит инде, ремонтларын ясыйбыз, һәм дә зиярәтләр тотабыз, мөселманныкны һәм христиан мазаратларын. Юлларга быелны менә утлар куйдык, уличное освещениелар керттек. Чулпанда 290 хуҗалык бар. 800-гә якын кеше яши. Шәхси фермер хуҗалыгы алып баручылар да байтак. Мал-туар асрап, авыл чараларында катнашып, төрле милләт халкы башкаларга да үрнәк булып, дус, тату гомер кичерәләр. Балык бистәсе гаҗәеп талантлы кешеләргә бай. 25 язучы шагыйрьне биргән төбәк ул. Аларның икесе Габдулла Тукай исемендәге премия иясе. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре шагыйрь, журналист Вазих Фатиховның «Халкым хәтереннән кайтаваз» китабы дөнья күрде. Ул ТАССРның 100 еллыгына багышланган. Китапны тәкъдим итү кичәсендә хәбәрчебез Ләйсән Билалов булып кайтты. Балык бистә минем горурлыгым, язмышымның бәхет шишмәсе. Тарихлардан бер кайтаваз килә, мәңге яшә балык бистәсе. Вазих Фатиховның «Халкым хәтереннән кайтаваз» дип исемләнгән китабы тәүге тапкыр дөнья күрде. Балык бистәсенең үзәк китапханәсендә китапны тәкъдим итү кичәсенә кунаклар бик күп килгән иде. Анда шулай ук исемнәре китапка кергән шәхесләр үзләре дә катнашты. Бу китап өстендә шактый еллар эшләргә туры килде миңа. Һәм бүгенге көнне бик бәхетле саныйм үземне. Бик вакытлыча чыкты. Бу беренчедән ТАССРның 100 еллыгы юбилеена һәм шуңа багышланганда, һәм бу китапка кергән 40 легендар җитәкче барысы да шушы республикабыз, районыбыз эшчәнлегендә, районыбызның үсешендә лаеклы өлеш керткән легендар шәхесләр булар. Чыннан да булар өчен минем йөзем кызармаячак.
Буларның күбесе 25-30 ел бер урында эшләп, колхозларны күтәргән, производствоны күтәргән кешеләр. Алар арасында колхоз җитәкчеләре, совхоз директорлары, баш врачлар, баш табиблар бар, урманчылар бар. Шуңа күрә бу китап яшь киләчәк буыннарга да кулланма, энциклопедик кулланма да булыр дип уйлыйм. Китапта 40 шәхеснең исемнәре кергән. Аларның һәр кайсысына автор аерым характеристика бирә. Мәсәлән, дәрәҗә баскычыннан, тугрылык, исеме тарих хәтерендә, бөркет рухлы олуг зат, нурлар калдырып атылган йолдыз. Укучыда бу зур кызыксыну уята, тизрәк шәхеснең тарихы белән танышасы килә башлый. Эшләгән үткән гомеренә яңадан кире кайткан шикелле булдык бешлеккә. Шуларны иткәннән соң, эшләгәнне барлыганнан соң дип әйтәсем килә инде. Бүтән кешеләр күз алдыннан үтте инде. Районның җитәкчеләре дә, колхоз, совхоз җитәкчеләре, организация җитәкчеләре бик матур итеп эшләдек. Район действительно ул вакытта бик алдынгы районнар исәбендә инде республика буенча. Балык бистәсе гаҗәеп таныклы кешеләргә бай. 25 язучы шагыйрьне биргән төбәк ул. Аларның икесе Габдулла Тукай исемендәге премиясе. Бу китапта чагылдырганнар минем әтинең тормышын. Ул сугыш фронтында инвалид, беренче группа инвалид. Мин саныйм бик кирәк икәнен. Ул бит зур истәлек. Мәсәлән, минем балаларга да, аныкларга да, киләчәк буынга да. Шөкер, язмыш мине булдыклы, акыллы, тырыш, район тормышында матур эзләр калдыра алган, дистәләгән җитәкчеләр белән очраштырды. Үзләре белән аралашырга насыйп булды ди Вазыйх Фатыйхов. Бергә үстек, миңа караганда әзрәк яшәрәк. Уфалларны бергә таптык, бер юлдан йөрдек. Шул уфаллар безне кеше арасына алып керде, шул уфаллар безне тәрбияләде. Һәм бүгенге көндә аның әйтергә кирәк, безгә файдасы күп булды хезмәт кую аркасында. Шуңа күрә бу китапта минем хезмәтем турында күп язылган. Халкым хәтереннән кайтаваз китабын татар телендә генә түгел, тиздән рус телендә дә укып булачак. 1418 көн һәм төнгә сузылган Бөек Ватан сугышы әле сабыйлыктан чыгып җитмәгән үсмерләргә дә олылык төсмәре өсти. Аларны уртак бер максат берләштергән. Сугышта җиңүгә үз көчеңне кертү, җиңүне тизләтү. Апас районының Бөек Ватан сугышы ветераннары белән якыннанрак танышыйк. Сугыш, бу сүзне ишетүгә җан ишеп, йөрәк калтырап китә. Күпме фаҗиганы сыйдырган ул үз эшенә. Шул чорның афәтләрен үз башларыннан үткәргән сугыш һәм тыл ветераннары. Яшьләр, сабыйлар, алар да инде 8-9 дистәне ваклыйлар. Апас районы Югары Балтай авылында яшәүче Шәүкәт абый Хатиповка бүген 96 яшь. Хәтер дәфтәрен актарып, үткәннәрне исенә төшерә-төшерә, ашыкмыйча гына сөйли ул. Тавышы калтыранып китә, күзләренә мөлдерәп яшь тула. Җан яраларын кузгалтып, тешләренә кереп җәфалаган сугыш турында сөйләү җиңел түгел аңа. Разведчигем. Мине Курскида уганың самый куатлы жеріне тылға Курскидуға парашют біле арғаттылар. Тіл алырға керегі. Шында мен пленни алып шықтым. 2 тапкыр яралана ул. Гомере булып туган ягына әйләнеп кайта. Укытучы кыз Рауза белән гаилә карап 3 бала тәрбияләп үстерәләр. Шәүкәт абый төрле җитәкче урыннарда эшли. Рауза апа 50 ел балаларга белем, тәрбия бирә. Буш вакыты булды исә кулына гармонын ала. Ялындырып тормыйча безгә дә уйнап күрсәтте. Оларның гаилә карап яши башлауларына 70 ел. Biz 50 yılda kuruştuk. Birinci 50 yılın yanvarında kuruştuk. Hayır bizden yaşay başlamamız yani 70 yıl. Allah balabız 70'te hazır. İkinci balabız, kızımız 67'de. Keşkinesi 62'de, 63'te hazır. Balalar birisi Qaratunda. Hazır kelip gine gitti. Hala bizden bir kızım bilen bir oğlumuz
Зеленодолда. Зейді арлақ 8 амашшақ. Алардан берничә йортташа гына авылның тагын бер сугыш үткән хөрмәт иясе Хәлил Рахман Фәйзрахманов яши. Улы, килене, ыныклары тәрбиясендә гомер итә ул. 43 ел ноябрьдә алындым армиягә. Монголияда хезмәт иттем. Аннан соң без кирдек. Япониягә сугышка 45 елда кирмәннән беткәннән соң менә шунда сугышта катнашып тагын аннан чыккачтым да кайтырга туры килмәде. 7 ел служить иттем. 4 кенә көтелмәде 7 елга. Авыл район җитәкчеләре ветераннарның тормыш көнкүреше белән кызыксынып тора. Бөтен нәрсә бар. Кием салымга да бар, ашау эчүгә бөтен нәрсә акчасын биреп торалар, Аллага шөкер. Хөкүмәткә рәхмәттән башка бер сүз юк инде. Без күргәннәрне берәүгә дә күрергә язмасын. Имин тыныч елларның кадерен белик. Шөкер итеп яшик диләр. Яшәүдән ям, тормыштан тәм табып гомер итүче сугыш ветераннары. Кар турындагы кызыклы мәгълүматларга күз салыйк. Дөньядагы иң зур кар бөртегенең диаметры 12 сантиметрдан да зуррак булган. Җир шарындагы халыкның яртысы кар турында ишетеп кенә белә. Безнең кар күргәне бар менә, урам тулы кар, Аллага шөкер. Синоптиклар фараз белән танышып китик, бу көннәрдә кар явам икән. Исәнмесез, барыгызга да хәерле иртәләр. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта Бөгелмә Баулазына кайда сүрән көн 12 градус салкын. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада кар явачак 8 градус. Төньякта Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида урыны белән кар 5 градус салкын. Төньяк-көнбатышта Арча, Кукмара, Болтачта болытлы көн, кар температура 9 градус. Көньяк-көнбатышта Болгар, Буай, Чүпрәледә явым-төшемнәр температура 8 градус. Чистая Нурлат Мамады Ширмешан халкына синоптиклар урыны белән кар вәгъдә итә 9 градуска кадәр салкын. Киләсе тәүлектә синоптик хәл әллә ни үзгәрми. Башкалабыз Казанда кар явачак, көндез 6-8 градус салкын, җил төньяктан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 758 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 89%, җирнең магнит кырып тыныч. Һава торыш турында әлегә менә шулар иде, исән имин булыгыз. Токиода гадәти булмаган бер ресторан эшли икән. Үзенчәлеге шунда, ул бары тик пляжлар өчен генә. Әгәр пляж ир-ат үзе белән дустын да алып килсә, аңа 50% ташлама каралган. Сәрән иде дип аптырамагыз, бу ресторанның хуҗасы үзе дә пляж. Димәк, ул бу кафены, рестораны үзенең ялгыз түгеллеген хис итәр өчен ачкан булып чыкты. Яки үзе кебекләрнең хәленә керер өчен шулай бит. Дусларын, туганнарын күрергә, дуслашып җибәрергә. Чәчләрнең кыюлыгы һәм сәламәтлеге турында без бүген табиб-трансплантолог Ойрат Хәлил Рахманов белән сөйләшәбез. Ул студияда кунакта. Исәнмесез, Ойрат әфәнде. Хәерле иртә. Бүген менә шушы чәч кыйлу проблемасы гомумән актуальмы? Шуннан башлыйк әле. Бүгенге көндә ул проблема актуаль түгел дип әйтеп булмый. Бәлки безнең илдә 30-40% ир-атларда һәм 20-25% кызларда чәч сирәкләнү проблемасы бар. Шуңа бу проблема бик актуаль бүгенге көндә. Нәрсәдән килеп чыга ул? Аның сәбәпләре төрле булуы бар. Без бүлергә тиеш хатын-кызларны һәм ир кешеләрнең. Бергәндән әйтергә кирәк, ир кешеләрнең ул андрогенетическая аллопеция дип атала, аның сәбәпләре. Шул 90-95% шуннан була ул. Андрогенетическая аллопецияның сәбәпләре әлегә хәтле белгелек түгел, кайсы төрле фикерләр бар. Ләкин мин үзем генетические нарушения һәм гормоннар нарушениялары дип уйлыйм. Хатын-кызларның өч основной сәбәбе: беренчесе ул железодефицитная анемия, икенчесе ул щитовидная железа заболеваниялары дип әйтик, и өченчесе разные дарулар эчүе. Мәсәлән, противозапчаточный дарулардан да булуы бар. Гомумән кемдер бүгенге көндә куе матур чәчле кешеләр сирәк дип әйтәләр. Сез килешәсез моның белән? Юк, мин сезгә карыйм да андый сүзләр белән килешә алмыйм. Ләкин
өлешенчә килешәм, соңгы вакытта авыру кешеләр күбәеп китте. Авыру кешедә таза матур чәчләр сирәгрәк күренә. Япь-яшь кенә егетләр дә кочак пеләшләнә башлый. Моның сәбәбе нәрсәдә? Шулай генетикага бәйләп аңларга кирәкме? Шул генетикага бәйләп була. Соңгы вакытта безнең бөтен авырулар яшәлеп килә. Ул яшь кешеләрнең безнең 90% бөтен иратларның шул чәч югалтуның предрасположенность дип әйтгәндә бар. Ләкин 30-40% гына аны югалта башлый. Бу физиологический стресс сәбәбе дип булып әйтелә инде. Мәсәлән, экзаменнар вакытында, армиядә хезмәт иткән вакытларда, булай менә эштә стресс вакытында шул менә җибәрә торган механизмы булуы бар. Шуннан ул чәч югалтуы китүе бар. Беренче билгеләр күренүгә нинди чаралар күрергә кирәк? Беренче билгеләрдән күрелгәннән соң иде самолечение белән заниматься итеп ятырга кирәкми, и белгән табибка, шул трихолог дип атала инде, шуңа барырга, консультациягә барырга кирәк дип уйлыйм. Менә профилактикага килгәндә минем чәчне мактап алдыгыз. Андай булмаса, менә бер вакытта профилактика беренчедән инде ул дөрес ашау, витаминнар вакыттан вакытка эчеп алу һәм әзрәк стрессны киметергә дип уйлыйм. Но чәч югалтысы да борчылырга кирәкми. Хәзер бик уңышлы гына әйбәт кенә операциялар бар. Чәч күчереп утырту дигән операцияларны ул хәзер инде бик популярлашып бара. Яхшы ясый, без аны үзебезнең практикасында хәзер бик киң кулланабыз, и шуңа бик әйбәт результатлар хәзер килеп чыга. Хатын-кызлар соңгы вакытта хәзер әзрәк моданың тенденциясе үзгәреште. Хәзер калын кашлар модада китте, шуңа кашларны да күчереп утыртып була. Хәзер бит чәчләрне карау өчен, тәрбияләү өчен нинди генә шампуньнар, нинди генә бальзамнар тәкъдим ителми. Сез чәчләр матур булсын өчен дөрес тукланырга, витаминнар эчәргә кирәк дисез. Ягъни барысы да организмнан килә. Аны тыштан тәрбияләп кенә без матур чәчле була алмыйбыз дигән сүзме? Тыштан тәрбияләп кенә аны әйбәт результатлар булмый. Ул вакытлыча гына. Шулай да кибеттән махсус препаратлар, махсус шампуньнар алуның файдасы бармы сиңа? Ала бит кыйбатракта тора. Юк, әйбәт шампуньлардан. Чәч кыюлыга каршы дигәннәр дә бар бит әле аның. Юк, аның бар, чәч кыюлган шампуньларга ышанмыйм. Бар ике безнең илдә кулланган ике дару. Ул менә чыннан да ярдәм итә. Кайсы вакытны аның шампуньга андый даруларны салып, әзрәк ярдәм итү булуы бар. Кыскасы, беренче эш белән белгечләргә мөрәҗәгать итәргә инде. Шулай гына. Менә хөрмәнең чәчкә берәр инде файдасы бармы икән? Беләсезме? Хөрмә җимеше. Хөрмә җимеше. Мен турында ишеткән юк, ләкин хөрмәләр, сухофруктылар, шундый дөрес ризыклар әзрәк ярдәм булуы бар. Соравыбыз юкка түгел, чөнки сезнең белән саубуллашып, нәкъ менә хөрмәнең файдасы турында видео язма карарбыз. Әңгәмә өчен бик зур рәхмәт. Сау булыгыз. Хөрмә көз-кыш айларында барыбыз да яратып ала торган җиләк-җимешләрнең берсе. Тик аны алу да уңыш эше. Ник дигәндә, җитешмәгән хөрмә алу ихтималы зур. Шуңа күрә кайбер кагыйдәне истә калдыру зарур. Җитешкән хөрмә алыйм дисәгез, аның тышчасына игътибар итегез. Җимешне кысып караганда эз калырга тиеш. Сагы күп булу җимешнең баллы булу билгесе. Ә кыры эшле хөрмә исә җимешнең җитешмәгәнлеген исбатлый. Кыйрыгы исә кыры һәм көрән төстә булырга тиеш. Әгәр сатып алгач кына хөрмәнең җитешмәгәнлеге ачыкланса, аны кагазга төреп, берничә көнгә суыткычка озатырга кирәк. Хөрмәдә витаминнарның күп булуы кайбер авыруларны дәваларга ярдәм итә. Ул анемия, стафилококк һәм ютәл борчаганда, шулай ук яман шеш, бөер һәм йөрәк авырулары булганнарга ашарга киңәш ителә. Әмма бу татлы ризыкны ашарга тыелган очраклар да бар. Мәсәлән, шикәр шире яки панкреатит белән авыручыларга. Хөрмәне косметология өлкәсендә дә еш кулланалар.
Оннан ясалган маскалар проблемалы бит тиресе, акне авыру булганнарга, шулай ук тәннең пигментлануына каршы көрәшергә дә ярдәм итә. Хөрмәне ошагандай булды, гаймы? Хәзер инде туклыклы сәхифәгә дә күчик. Ашлы устасы Резида Хөсәйнова безгә бүген яшелчәләр белән скумбрия әзерләргә өйрәтер. Бик тәмле булырга охшаган. Рецептны отып калырга ашыгыгыз. Ассаламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Бүген без сезнең белән тагын бер тәмле ризык әзерләрбез. Аның өчен безгә иң мөһиме скумбрия кирәк булыр. Дөге, кишер, суган, кукуруза маринатланган һәм яшел борчак һәм уылган сыр алдым. Әлбәттә инде тоз һәм борыч. Мин инде табаны кыздырырга куйдым. Анда әз генә май салам. Без хәзер яшелчәләрне турап кыздырабыз. Кишерне инде хәзер шакмаклап турарбыз. Менә инде яшелчәләрне без салдык. Ул инде әзрәк кыза тора. Безгә хәзер скумбрияны белән эш итәргә кирәк. Скумбрияны хәзер инде без аның менә сияген алабыз. Сияген алыр өчен менә шулай урта җиреннән кисәбез. Сыртындагы кылчыгының икенче ягыннан тагын кисәбез. Безгә менә уртадагы сияген алырга кирәк. Ул һәм кыйрык сияген әзрәк калдырабыз. Менә шулай аның сияге алына. Менә инде ничек эшләргә икәнлеген күрсәттем. Хәзер инде без балыгыбызны юабыз. Безнең кишер белән суган шундый матур гына кызды, алтын су төскә керде. Без хәзер монда кукуруза истибез. Яшел борчак салабыз. Шундый әзрәк яшел дә булсын әле. Салып бетерим әле бу борчакны. Һәм инде дөге. Шундый безнең балыкның эшлеге булды. Аны сүндерик әле. Яшел тәмләткечләр кирәк булыр. Менә инде мин укроп белән петрушка турап җибәреммен. Вак итеп турамаска кирәк. Укропларны да без фаршка салабыз. Менә безнең эшлегебез әзер. Шундый матур. Яшел, сары, аппак төсләр. Һәм инде мин монда яңа тиелгән борыч сибеп җибәрәм. Һәм тоз истим. Балыкны инде шулай тирән савытка куябыз. Балык эченә тоз сибәбез. Әзрәк борыч та сибеп җибәрәбез. Һәм инде әзер эшлегебезне балык эченә салабыз. Менә шундый кимә кебек безнең балыгыбыз. Biz инде аңа әз генә өстенә сыек май сибеп җибәрәбез. Балыкның өстенә. Бик күп кирәкми, бик әз генә. 180 градуслы мичкә 1-15 минутка куябыз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллага тапшырдык. Менә хөрмәтле тамашачыларым, безнең инде скумбрия балыгыбыз әзер булды.
янына инде без әлбәттә лимонны куярбыз. Шундый тәмле скумбрия балыгы пешеп чыкты. Барчабызны да шундый тәмле ризыклар белән сыйлап гомер итәргә Ходай насип итсен. Ашларыгыз тәмле булсын. Бу көнне бер сәхнәдә 5 яшьтән алып 50 яшькә кадәр булган үзешчән сәнгать осталары чыгыш ясадым. Сүзебез Ульяновск өлкәсендә 2нче тапкыр узучы «Әпипә» дип аталган бию конкурсы хакында бара. Өлкәнең иң яхшы биючесе исемен алу өчен дистәләгән бала, егетләр һәм кызлар мәртәбәле жюри каршында көн дәвамында осталыкта һәм җитезлектә көч сынашты. Гадәти булмаган иҗади бәйгене безнең хәбәрчебез Рамис Сафин да күзәтеп кайтты. Бу көнне бәйге узучы татар мәдәни үзәгенең кайсыгына пишмагына карасаң да, кайсыгына бүлмәсенә керсәң дә, бар җирдә дә биюче малайларны, кызларны һәм аларның укытучыларын күрәсең. Чыгыш ясарга санаулы минутлар гына калып бара. Сабилар гына түгел, дистә еллар буе сәхнәдән төшмәгән өлкәннәр дә дулкынлана. Дулкынландыра инде, беренче тапкыр бит премьера әйтергә кирәк. Шунда да Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, балалар сәнгать мәктәбе укытучысы Венера ханымга дулкынланырга урын бар. Чөнки ул моңа кадәр симберләргә бар тик җырчы буларак кына таныш иде. Сәнгать мәктәбендә дә вокал дәресләрен алып бара. Ә бүген ул тәүге кат биюче ролендә. Соңгы вакытта өлкәнең татар мәдәният үзәге сәнгать сөюче сөмбер халкын ел сайын яңа проектлар, яңа башлангычлар белән сөендерә. 3 елга бер тапкыр узатырган «Әпипә» бәйгесе дә әнә шуларның берсе. Өлкәбездә бию дигән жанр әзрәк аксый. Без әкренләп үзебезнең тәгәрмәчебезне тотынабыз тәгәрәтергә. Беренче конкурста аның кеше күп булса да, аның сыйфаты начар иде. Балалар килгән иде, киемнәре начар иде, хәрәкәтләре дөрес түгел иде. Менә быелгы конкурска бөтен өлкәбездәге бөтен районнардан коллективлар килделәр. Инде 3 елда аларның күбесе халык исемен алганнар. Киемнәр төгәл, хәрәкәтләре дөрес. Менә жюри составы да быелгы конкурсны икенче төрле бәяли. Чөнки шушы коллективлар арасыннан иң сыйфатлысын беренче урынны һәм гран-прины сайлап алырлар дип ышанам. Шунсы игътибарга лаек районнарда эшләүче сәнгать мәктәпләрендәге, мәдәният йортларындагы бию коллективлары репертуарының һәр берсендә дә татар биюләр бар. Алга китеп булса да әйтик, Сингели шәһәре сәнгать мәктәбе укытучысы Марина Федорова укыган татар кызы биюе балалар арасында гран-прига лаек булды. Birinci класстан Ерим Берге, меня бикаши, минем учительница Федорова Марина Николаевна, конкурсларга катнашабыз. Меня бикаши, великий устюга. Әлбәттә, бүгенге бәйгедә катнашкан балаларның киләчәктә барса да сәнгать юлыннан китмәсәләр дә, татар биюенә өйрәнү, аның хәрәкәтләрен истә калдыру тормыш юлында аларга һичшиксез кирәк булачак әле. Мин зурскәч булгым килә биюче, йырлаучы. Безнең белән занимается Улюкаева Наилия Хансина. Бездә 10 кеше. Малайлар бармы? Бездә бик күп малайлар. Biz бик тырышып бийбез, яратабыз бергә. Сер түгел, бүгенге профессиональ татар сәнгатендәге сыман үзешчәннәр арасында да җырчылар бик күп, ә менә гармончылар һәм биючеләр бармак белән генә санарлык. Бүгенге хореография бәйгесен оештыру да шул бушлыкны тутыруның һәм татар биюенә яшьләрне тартуның уңышлы бер алымы. Бу конкурсларны үткәрүе безнең балаларыбызда дәрт уята. Алар менә кызлар конкурска әзерләнәбез дигәч, аеруча тырышып әзерләнәләр. Һәм дә инде менә шулай үзләре кебек яшьтәшләре белән бергә очрашалар, аларның бигәннәрен карыйлар. Һәм дә инде өйрәнеп тә китәләр кайсы бер нәрсәләргә. Алар бит сәхнәнең үзенең бер сихри
сихри бер моңы бар. Менә безнең кызларыбызның монда килеп йөрүе аларны дәртләндерде, аларның җырга, биюгә игътибарларын тагы да арттыра төште. Хәзер карап утырабыз, бигрәк матур конкурс. Әле беренчесе аның 3 ел элек булса, бүгенгесе беренчесенә караганда бик югары бәя бирергә була. Киемнәр, балаларның әле нәни балаларыбызда, өлкән яшьтәгеләрдә, күп коллективларда быел катнаша, димәк, өлкәбездә татар культурасы яши. 6 номинациядә җиңүчеләрне ачыклап, бәйгегә нәтиҗәләр чыгарганда, жюри әгъзалары алдагы елларда авыл һәм шәһәр балаларын аерым бәяләргә кирәк дигән фикерне дә әйттеләр. Чөнки аларның әзерлеге бер-берсеннән нык аерыла. 1942 елның 22 гыйнварында 44 градус салкын булган икән. Без хәзер 16-17 градуска чыламыйбыз. Шуңа да зарланабыз. Җылырак киенәсең дә барасың инде. Синоптиклар фаразын белән танышып китегәр, ничегрәк киенергә икән. Исәнмесез, барыгызга да хәерле иртәләр. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта Бөгелмә Баулазына кайда сүрән көн 12 градус салкын. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада кар явачак 8 градус. Төньякта Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида урыны белән кар 5 градус салкын. Төньяк-көнбатышта Арча, Кукмара, Болтачта болытлы көн, кар температура 9 градус. Көньяк-көнбатышта Болгар, Буай, Чүпрәледә явым-төшемнәр температура 8 градус. Чистая Нурлатмамады Ширмешан халкына синоптиклар урыны белән кар вәгъдә итә, 9 градуска кадәр салкын. Киләсе тәүлектә синоптик хәл әллә ни үзгәрми. Башкалабыз Казанда кар явачак, көндез 6-8 градус салкын, җил төньяктан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 758 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 89%, җирнең магнит кырып тыныч. Һава торыш турында әлегә менә шулар иде, исән имин булыгыз. Рәйхан исемен кемнәр куйган? Сине күреп кем туйган? Дип җырлыйлар халыкта. Әйе, бездә бүген бик үзенчәлекле исемле сәяхәтче егет Рәйхан Халитов. Исәнмесез, Рәйхан? Исәнмесез. Сәяхәтче дип таныштырдык сезне, исемегезгә килгәндә. Шуннан да кем кушты сезгә бу исемне? Ти белән әни, алар исемлекне алып, әни сөйләгән. Исемлек алып, сайладылар беренче исем. Һәм анда, Райхан дигән исем килеп чыккан. Һәм алар әйтә, ник бу бит хатын-кыз исеме ди бит. Юк, Илья, не әйтәме? Потом әйтә бирде. Ник бар исемнәр, алар теге кызларда да малайлар. Әйе, уртак исемнәр дияргә була. Башта алар яздылар, нигә? Теге кагаз кисәкләренә яздылар исемнәр, төрле вариантлар. Һәм салдылар башлык өчен. Аларның булар да, һәм шаргач Райхан килеп чыкты. Менә ни кызыклы метод исем сайлаганда. Тамашачыларга. Димәк, татар халык җыры Райхан сезгә таныш инде. Әлбәттә таныш. Әлбәттә. Бик сирәк исем, шәхсән мин үзем беренче тапкыр ишеттем. Әйе, инде сәяхәтләргә әйләнеп кайтсак, Райхан, кайчан беренче сәяхәтегез кайчан башланды? 2007 елда мин бардым Америкага. Work and Travel программасы буенча студент буларак. Студент булганда инде. Бардым Америкага, 3,5 айга, 3,5 ай яшәдем Нью-Йоркта. Одан ары кайттым да һәм грант җиңдем. Грант җиңдем дә, шул алгарыш грантын җиңеп, киттем Америкага укырга. Вот. Һәм шунда укыганда без анда 26 кеше идек республикадан. Шуларның 5-се без, бер университетта идек. Һәм минем белән бергә бер кыз да укыды, Лилия. Һәм ул шундый бик тыйнак кына, бик тын гына, шундый синдром отличника белән шундый кызы инде. Һәм безнең анда бик күп дуслар барлыкка килде. Минем особенно тыйнак булмагач рухатлы. Вот, мен шул дусларның берсе япон малайы иде. И һәм ничәдер вакыттан шул Лилия
шул Такехиро, ну, аның исеме шул малайның. Аның не, аның белән бергә очраша башладылар. Вот. Һәм шул грант беткәч инде бер елдан без кайттык Рәсәйгә. Лилия мине чакырды, әйдә кил безнең туйыбызга. Казанда монда. Мин ого, не. Җиттегә киткән инде монда. Килеп йөри калгач. Иә. Ну, барып килдем, ну, то есть туйга бардым. Димәк, сезнең сәяхәтегез, шуннан башланды. Ну, почти. Сезнең сәяхәтләргә кызыксынуыгыз. Казаннан Хабаровска автостоп белән бардым. Ол 9,5 мың километр. Вот. И эшатнага сузылды, эшатнада барып җиттем янда. Япониядә бер ай булдым. Аннары шунда алдым авиабилет. Ну, әйтеп китәм акча турында, ярар. Не, 70 мың булдым инде. Мин 10 мыңга алдым билет, 10 мыңга алдым экипировка, рюкзак, пенка, палатка. Вот. Ал калды 50 мың. Всё, киттем 50 мың белән. Һәм не, вот, әйбердән Япониядән әйбергә Кореяга мин билет алдым да, һәм очып килдем Кореяга. Миңа анда 2 айлык штамп куйдылар. Ну, анда оказывается безвизовый режим, мин белмәдем. 2 айлык штамп куйдылар да, Кореяда 2 ай үткәрдем. Тоже тигенә автостоп йөрдем, тауларга мендем, алекларда Аленсер ашадым. Дөньялар гиздем. Ие. Аннары шунда билет алдым Кытайга. Кытайга барып җиткәч, уйлыйм, так, Кытай ул бездә материк. Анда беренде авиаперелет кирәкми уже, димәк. Сез автостоп белән йөрдем дидегез. Чит илдә дә автостоп белән йөргәнсез. Аның өчен бит телне белергә кирәк. Юк. Анда ничек кешеләр дә курыкмыйча алалар. Сез дә ничектер курыкмыйча теләгән кемне туктатасыз. Алай буламы икән? Анда по одежке встречают ничек киенгән, шуңа алалармы юкмы шуннан тора? Киенгән генә түгел, син үзеңне ничек тотасың үзеңне, ну, как бы, елмаясыңмы, ну, теге, приятный кеше булсаң, елмайсаң, ну, елмайсаң юк диергә бик кыен. Кайда барырга икәнлеген аңлатырга кирәк бит, ярар утырттылар ди. Ник кая барырга, ник исем, теге, пункт исемен әйтәсең дә, теге, барырга урынның исемен әйтәсең дә. Шәһәрнең исемен генә әйтәсең дә. Үзегез ничек курыкмадыгыз? Аннардан куркырга. Мәсәлән, анда Кореяда нинди генә кеше булмасын да. Ну, мин таларга мөмкинләр мәсәлән. Сәяхәткәндә аңладым. Теге, кеше, ну, дөнья без уйлаганча Без уйлаганнан яхшыракмы? Без уйлаганнан яхшырак, чөнки менә безнең телевизорда әйтәләр, тегендә монда начар дип. Кеше, вот без бит барыбыз да сезне алсаң, мин алсам, любой кешене алсаң, без бит начар түгел. Без бит булышабыз кешегә. Күрәбез кеше, безгә булышырга не жалко. Ярдәм итәргә тырышабыз. Һаман шул автостоп темасына әйләнеп кайтсак, ничек тукландыгыз? Менә ул вакытта шул кешеләр белән туктап, ничектер үзегез туктап та кайчандыр сыйладылар. Һәм үзем белән әзерләп бара идем беренде бутербродлар. Вот я кешеләргә яшәргә кунсам инде. Анда Азиядә бөтен урында рис аваркалар. Вот рис аваркалар һәм рис. Рис эсесендә кибеттә самый иң арзан беренде тауык ите котлет аласында. Үзеңне тизгенә сесендә колбаса беренде. Рәйхан, әңгәмәбез ахырында тиз генә санап киттек. Ничә илләрдә булдыгыз? Ну, сәяхәт иткәндә, менә шул вакытта инде 6 ил килеп чыкты. Барысында да автостоп белән йөрдегезме? Почти. Кытайны узгач автостоп белән. Кытайда 6,5 мың километр булды. Вьетнамга килеп җиткәч, мин анда мотоцикл сатып алдым. Вот. Ну, теге, арзанга инде, анда арзанга алып була. Мотоцикл сатып алдым да, и дальше мотоциклда киттем Вьетнамдан Лаоска. Аннары минем Лаоста акча бетте, 0 булды. Мен аннары Вьетнамга кайттым да, һәм шунда 1 ел яшәдем Вьетнамда. Нинди акчага эшләдегезме? Мин анда кайттым, чөнки, ну, Вьетнамга кайттым, чөнки миңа әйттеләр, синең инглиз теле әйбәт, нишләп син монда укытмыйсың? Монда укытсаң, ну, әйбәт акча түләләр. Мин әйтәм, ну, ярар, мин уйлап карармын. Менә акча беткәч уйлый башладым. Уйлап карадым. Һәм кайттым да, һәм таптым үземә эш, анда җыен тел центрларында инде, инглиз теле өйрәнү центрларында. Һәм шунда укыттым. Һәм әйбәт түләләр иде.
Шулай бер ел яшәдем бит. Демәк инде кыскасы тел белергә кирәк, үзеңә ышанырга һәм кешеләр белән аралаша белергә кирәк. Кешеләргә дә ышанырга кирәк. Тел белергә кирәкми. Менә бит сезгә нәкъ тел белү ярдәм иткән. Миңа яшәп калырга. Ну, ансая, ну, анда нинди булса да хәнәр була. Сың, ну, телне барабар белсәң, комача үтмәс бит инде. Ну, ансы шулай инде. Ну, прям кирәк түгел. Чөнки белмәсәң, аннары барга ширенәсең инде. Ну, дөнья инглизчә сөйләшми. Дөнья яхшылык телендә сөйләшә. Ай. Менә шундый нуктада әңгәмәбезне төгәллегә әйдәгез. Сәяхәтченең маҗаралары күп инде. Без монда берничә сәгать буе сөйләшә алабыз. Рәйхан, рәхмәт бик зур. Киләсе чаршыларга кадәр. Сау булыгыз. Милләттәшләребез тормышындагы кызыклы вакыйгалар белән без һәр даими Дәрья сәхифәсе аша танышып барабыз. Студиядә хезмәттәшебез Ләйсән Хыснуллина. Ләйсән, рәхимит сүз сиңа. Без сине тыңларга әзер. Рәхмәт Ильяс, Ландыш. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче кадерле милләттәшләребез. Бу көннәрдә генә Түбән Новгород өлкәсендә яшәүче татар хатын-кызлары һәм балалар аулагыйга җыелды. Әлеге аулагыйда катнашучылар үзләрен төрле осталык дәресләрендә дә сынап карадылар. Утырмада халык театрының талантлы актеры Альберт Юсупов башкаруында Шүрәле әкияте мультимедиа тамашасы тәкъдим ителде. Дәвам итеп Оренбург өлкәсенә юл тотабыз. Бу көннәрдә Россия Федерациясенең атказанган артисты Әстерхан Халык, Казан драма һәм комедия, Әлмәт театрларында хезмәт юлы үткән Люция Абдуллаеваның юбилей кичәсе булып узды. 75 яшьлеген үткәрүче актриса гомеренең 60 еллыгын сәхнәдә үткәрә. Аның бенефисында Фирүзә Абсалямова булып кайтты. Кызлар кебек әле син. Россия Федерациясының атказанган артисты үз тормышында кем генә булмый. Мәрхәмәтле, улы йөрәкле, кешелекле апалар, ак әбиләр һәм мәкерле көнчел геройлар. Мин канәгать. Җырлар да булды, җырсызлар да, әмма ләкин мин бик үземнең менә шушы эшләгән дәврдә дигәндәй рәхмәт кенә әйтәсем килә режиссерларга. Люция Абдуллаева күп кырлы талант иясе. Сәхнәдә 60 ел эшләү дәврендә ул 100дән артык образлар тудырды. Ул тирән психологик, трагик, комедия образларында да бер тигез ышандыргыч уйный. Моңы ташып торган артист. Люция Каюм кызы 19 ел, тормышының 3тән бире диярлек. Әлмәт театрында эшләгән. Күп вакыт узуга карамастан, аның хезмәткәрләре хәтерлиләр, котлауларын җибәрәләр. Аларны Әлмәт дәүләт драма театры директоры Фарида Исмагилова җиткерде. Рәхмәт сезгә, Оренбургтан. Шулай аны шундый итеп үстергәнегез өчен кабул итеп. Өлкәнең татар оешмалары җитәкчеләре тәбрикләде. Татар театры сәнгатенә ярдәм итү буенча коммерцияле булмаган Берлек фонды вәкилләре озын иҗат хезмәте өчен актрисага рәхмәт сүзләрен җиткереп, бүләкләрен тапшырдылар. Көчле алкышлар. Люция Каюм кызы Астрхан ягында тәрбияләнә. Шунда ук булачак режиссер Рустам Абдуллаев белән танышып, гаилә коралар. Аллага шөкер, быел инде без 52 ел партнерлар. Яшибез. Кызларыбызны үстердек, аныкларыбыз хәзер. Татар драма театры күптән инде актрисаның икенче йортына әверелде. Биредә ул вакытының күбелешен үткәрә. Монда аны һәр вакыт көтеп алалар һәм аңа бик шатлар. Ул үз тамашачылары, коллегалары күңеленә ачкыч тапкан. Сәхнәдә ничек үзеңне тотарга, ничек рольләр өстендә эшләргә өйрәтүче Люция Каюмовна. Аллаһ Тәгалә рәхмәт әйтәм. Аның белән бер сәхнәдә уйныйм. Бу көннәрдә Чиләбе татар яшьләре татар костюмы турында лекциялар тыңлый башлаган. Беренче лекция 8-19 гасырдагы костюм тарихы турында булган. Яшьләр презентациялар күрсәтеп татар киемнәре, аларның үзенчәлекләрен өйрәнгән. Тукыма төрләре турында да мәгълүмат бирелгән. Яшьләр түбәтәй һәм калфак ясау буенча мастер-класс та үткәргән ниятли. Шулай ук татар костюмын тегү турында да хыяллана. Без дәвам итәбез, Томс шәһәренә юл тотабыз. Бүген сезне биредә яшәүче шагыйрә Мәхмүзә Сиддикова белән таныштырабыз. Бишек җырын киләп, төн йокым йокламый, күкрәк
sütün temi tilimde, Citekledi mine izgi dileklerin, Olaşamın diyen günümde. Соңгы елларда ул үзенең иҗаты белән тум татарларның мәхәббәтен казанды. Шигырьләрендә Мәхмүз апа гап-гади бер гашыйк, гап-гади Сары күл авылы кызы булып кала. Самими хисләрне, кичерешләрне, гади күренгән әйберләрне дә шигъри биеклеккә күтәрә белә торган сүз остасы. Язмышымның ул бер җиве, авылымның да яме, Çağuğumdan tartıp çakıra, яшьлегем истәлеге. Аның шигырьләрен укыгач, бөтен татар кешесе туйган хисләр тәҗрибәсеннән нәтиҗә ясаган кебек, ерак калды хәзер ул вакытлар. Ат эзләре ятмый төзелеп, әллә беткәнгәме чана эзе, яшьлек калды сыман өзелеп, яисә хәтеремнән чыгара алмыйм, мин якты күл буйларын, яшьлегемне ямгә төреп узган сабан туйларын. Bir vakit saban tuyda Жиналышканбыз, стройга басып тұрабыз. Bir жігіт қаршымнан бияққа өтті, тияққа өтті де, қаршыма келіп, «Ей, сен де кезет екен білән, от ярышына келдің мәлі» деп, шыбыркысы білән кетіріп соқты, да çoğup кетіп қалды. Комиссия 10 номер астында Караидел кызы дип кисәткән булган. Бер кыз баласы гына булгач, миңа бүләктә бирделәр. Әмма сары фуражкалы егетне эзләп киттем, ди Мәхмүзә ханым. Каршына килеп бастым да. Эй, җигет, менә мин кәҗәтәкәмә пазарка алдым. Ә син бу елда ятыңа ни пазарка алдың дидем дә, чыбыркым белән мин дә китереп суктым да теге малайга. Atımны ayağım белән генә кагып чыгып китеп калдым. Язмышымның ул бер җебе ди Мәхмүз апа, үзенең ире Акрам турында. Алтын туй үткәрәбез дип әзерләп торганда, минем тормыш иптәшем үлеп калды. Үлеп калды. Аның туйга дип әзерләгән бар затыбыз аның Neyine gitti, Kur'an aşına gitti. Шагыйрәнең бик күп шигырьләре арасында иң камилләреннән, сәнгатьчә иң көчле тәэсир итү хәсиятенә ия булганнарыннан ай нурыннан рәсемеңне ясар идем, ай нурларын кулыма тотылсам, таң җырларын сиңа җырлар идем, таң җырларын ытып алалсам, былбылларга карап торыр идем, синең төсле матур булсалар, мин гөлләрдән һәйкәл корыр идем, әгәр гөлләр шиңми торсалар, күккә менеп йолдыз санар идем, яшь йөрәгем шуны теләсә, үзем йолдыз булып янар идем, күңелең мине үзенә тиңләсә. Мәскәүнең Муса Җәлил исемендәге 1186 мәктәбендә ел сайын уздырылучы батырлык гасырларда калачак дип аталган төбәкара конкурсы быел да була. Ул Советлар Союзы герое, патриот шагыйрь Муса Җәлилнең 114 еллыгына һәм Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгына багышланган. Бу хакта Татарстанның Россиядәге тулы вәкаләтле вәкиллегенең матбугат хезмәте хәбәр итә. Конкурс белем бирү процессында һәм дәрестән тыш эшчәнлектә укучыларны гражданлык, патриотик һәм эстетик яктан тәрбияләүне нәтиҗәле итүдә иң яхшы педагогик эшләрне, эш формаларын ачыклау максатыннан үткәрелә. Балаларны Муса Җәлил һәм аның көрәштәшләре үрнәгендә тәрбияләү күз алдында тотыла. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматларым менә шулар иде. Көнегез уңышлыгына үтсен. Ильяс Ландыш, рәхмәтләйсән. Киләсе очрашуларга кадәр. Исәнмесез, кадерле телевизор караучылар. Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Татарстан Яңа Сыр каналында манзара тапшыруы үз эшен дәвам итә. Ландыш Хусаинов белән Ильяс Шәйхмәтов янәдән эфирда. Бүгенге көн күңелегезгә шатлык, тәнегезгә сихәт, өегезгә иминлек алып килсен. Тапшыруыбызның икенче өлешендә дә безнең белән булганыгыз өчен бик зур рәхмәт һәм аның эчтәлеге белән танышыйк. Халкым хәтереннән кайтаваз. Вазих Фатиховның Болык бистәсендә туып үскән 40 шәхеснең исеме кергән шул исемдәге китабы дөнья күрде. Өлгергәнме, юкмы, баллымы, ничек белергә, хөрмә сайлыйбыз. Ландыш, игътибар иткәнең бардыр, хәзер берәр концертны трансляция итгәндә, читтә пишмакта менә мотор итеп тере тавыш дип язылып куелган. Мин моңа бераз аптырыйм дөресен әйткәндә, Ильяс, чөнки тавыш инде ул. Ул тере тавыш була алмый.
Минемчә җанлы тавыш була алмый. Әткәм әнкәмнең теле сәхифәсендә төгәл мәгълүмат алырбыз. Исәнмесез, кадерле тамашачылар. Тел турында сөйләшүебезне дәвам иттерәбез. Менә бүген тере тавыш дигән тәгъбир турында сүз алып барасы килә. Тере тавыш булгач, аның инде үлесе дә булырга мөмкин, шулай бит. Ләкин без алай кулланмыйбыз. Тере тавыш дигәндә микрофонсыз, техниканы кулланмыйча җырлау яки сөйләшү турында сүз бара. Соңгы вакытларда бу шактый сирәк күренеш ахыры, чөнки тере тавышка җырлауны ничектер зур иттереп, нинди дә булса бер казаныш итеп күрсәтү барлыкка килә башлады. Ә без концертка киләбез дә, һәрбер җыр тере тавышка, ягъни инде аларча әйтсәк шулай бит, ягъни җырчының үз тавышы белән җырлый дип алданып утырабыз булып чыга. Күрәсең, бу сүз юкка гына барлыкка килмәгән, аны инде руслардан күчереп алганнар, туп-туры иттереп. Рус телендә мәгълүм булганча живой звук дигән тәгъбир бар, менә шуны тере тавыш дип алганнар. Безгә инде тере тавыш дигән сүздән качып, үз тавышы дип сөйләшә башларга кирәк. Менә бу вакытта, минемчә, җырчылар үзләренең мөмкинлекләренә күбрәк игътибарлы булырлар иде. Мең 418 көн һәм төнгә сузылган Бөек Ватан сугышы әле сабыйлыктан чыгып җитмәгән үсмерләргә дә олылык төсмәре өсти. Аларны уртак бер максат берләштергән. Сугышта җиңүгә үз көчеңне кертү, җиңүне тизләтү. Апас районының Бөек Ватан сугышы ветераннары белән якыннанрак танышыйк. Сугыш, бу сүзне ишетүгә җан ишеп, йөрәк калтырап китә. Күпме фаҗиганы сыйдырган ул үз эченә. Шул чорның афәтләрен үз башларыннан үткәргән сугыш һәм тыл ветераннары. Яшьләр, сабыйлар, алар да инде 8-9 дистәне ваклыйлар. Апас районы Югары Балтай авылында яшәүче Шәүкәт абый Хатиповка бүген 96 яшь. Хәтер дәфтәрен актарып, үткәннәрне исенә төшерә-төшерә, ашыкмыйча гына сөйли ул. Тавышы калтыранып китә, күзләренә мөлдерәп яшь тула. Җан яраларын кузгалтып, тешләренә кереп җәфалаган сугыш турында сөйләү җиңел түгел аңа. Разведчигем. Мине Курский туганның самый куәтле җиренә тылга Курский туганга парашют белән ыргыттылар. Тел алырга кирәк. Шунда мен пленни алып чыктым. 2 тапкыр яралана ул. Гомере булып туган ягына әйләнеп кайта. Укытучы кыз Рауза белән гаилә корып, 3 бала тәрбияләп үстерәләр. Шәүкәт абый төрле җитәкче урыннарда эшли. Рауза апа 50 ел балаларга белем, тәрбия бирә. Буш вакыты булды исә кулына гармонын ала. Ялындырып тормыйча безгә дә уйнап күрсәтте. Оларның гаилә корып яши башлауларына 70 ел. Biz 50 yıllar birinci 50 yılın yanvarında kuruştuk. Hayır bizden yaşı başlamamız yani 70 yıl. Allah balabız 70'te hadir. İkinci balabız kızımız 67'de. Keşkinesi 62'de, 63'te hadir.
балалар берсе каратунда, хәзер килеп кенә китте әле хәле безне беләп. Бер кызым белән бер улыбыз Зеленодолда. Зейдә арлык 8 амашак. Алардан берничә йортташа гына авылның тагын бер сугыш үткән хөрмәт иясе Хәлил Рахман Фәйзрахманов яши. Улы, килене, ыныклары тәрбиясендә гомер итә ул. 43 ел ноябрьдә алындым армиягә. Монголияда хезмәт иттем. Аннан соң без кирдек. Япониягә сугышка 45 елда кирмән беткәннән соң менә шунда сугышта катнашып тагын аннан чыккачтында кайтырга туры килмәде. 7 ел служить иттем. 4 кенә көтелмәде 7 елга. Авыл район җитәкчеләре ветераннарның тормыш көнкүреше белән кызыксынып тора. Бөтен нәрсә бар, кием салымга да бар, ашау-эчүгә бөтен нәрсә акчасын биреп торалар, Аллага шөкер. Хөкүмәткә рәхмәттән башка бер сүз юк инде. Без күргәннәрне берәүгә дә күрергә язмасын. Имин тыныч елларның кадерен белик, шөкер итеп яшик диләр. Яшәүдән ям, тормыштан тәм табып гомер итүче сугыш ветераннары. Көндәлек рационында хөрмә җимеше булган кеше бер качанда күңел төшенкелегенә бирелмәй икән. Хөрмә күзләрне яхшырта, сулыш юллары авыруларын кисәтә, җимештәге калий, йөрәк, кан тамырлары өчен файдалы. Хөрмә кан басымын җайга сала, ашказаны авыртканда булыша, көнгә бер хөрмә ашау тынычландыра һәм кәефне күтәрә. Ләкин әлеге җимешнең зыянлы яклары да бар. Моны да белү зарур. Хөрмә көз-кыш айларында барыбызда яратып ала торган җиләк җимешләрнең берсе. Тик аны алу да уңыш эше. Ник дигәндә, җитешмәгән хөрмә алу ихтималы зур. Шуңа күрә кайбер кагыйдәне истә калдыру зарур. Җитешкән хөрмә алыйм дисәгез, аның тышчасына игътибар итегез. Җимешне кысып караганда эз калырга тиеш. Сагы күп булу җимешнең баллы булу билгесе. Ә коры эшле хөрмә исә җимешнең җитешмәгәнлеген исбатлый. Кыйрыгы исә коры һәм көрән төстә булырга тиеш. Әгәр сатып алгач кына хөрмәнең җитешмәгәнлеге ачыкланса, аны кагазга төреп, берничә көнгә суыткычка озатырга кирәк. Хөрмәдә витаминнарның күп булуы кайбер авыруларны дәваларга ярдәм итә. Ул анемия, стафилококк һәм ютәл борчаганда, шулай ук яман шеш, бөер һәм йөрәк авырулары булганнарга ашарга киңәш ителә. Әмма бу татлы ризыкны ашарга тыелган очраклар да бар. Мәсәлән, шикәр шире яки панкреатит белән авыручыларга. Хөрмәне косметология өлкәсендә дә еш кулланалар. Аннан ясалган маскалар проблемалы бит тиресе, акне авыру булганнарга, шулай ук тәннең пигментлануына каршы көрәшергә дә ярдәм итә. Бүген 29 гыйнвар мәркәзебездә Шәриф Камал музее ачылуга 70 ел тулган көн. Студиябездә кунакта Татар китабы йорты мөдире Луиза Шарова. Луиза, исәнмесез? Исәнмесез. Бераз гына музей тарихы белән таныштырып китсәгез иде. Безнең менә бу Шәриф Камал музее фатиры урнашкан бина яңартылып быел җәй көне инде ачылган иде һәм ул шактый башкалада халыкта кызыксындыру тудырган резонанс уяткан вакыйга булды дисәк дөрес булырдыр, чөнки башкаланың уртасында, Казанның уртасында ул Татар китабы йорты дип ачылды һәм аның экспозициялары да багышланган Татар китабының тарихына, аның кулъязма китаптан башлап бүгенге көндә инде цифрга күчкән китапка кадәрге тарихына багышланган. Тарихына килсәк, ул шактый катлаулы һәм четерекле юллар үткән тарих, берничә тапкыр төзекләндерү үтеп, инде музейның башлангычы ул шунысы белән дә кызыклы, шаулап дип дөрес булмыйдыр инде, менә сугыш барган һәм ил өчен шактый катлаулы авыр булган заманнарда 1944 елда бу музейны ачу турында карар кабул ителә һәм ул шуның белән дә бик кадерле. Ягъни
шундый гыйбәре бар бит, блокада вакытында Ленинградта филармония эшләгән, театрлар эшләгән һәм халык үзенең затлы мәдәният йөртүче, затлы мәдәният вәкиле икәнлеген хәтерләргә тырышкан дип, менә монда да 1944 елда аның ачылуы турында карар кабул ителү ул бик символик күренеш дип уйлыйм. Нибары вафатыннан 2 ел үткәннән соң. Әйе, һәм аның бу юнәлештә кызы Зәйнәп апа Байгилдиева бик зур эшчәнлек алып бара. Инде рәсми рәвештә ул ишекләрен 1950 елда ачып җибәрә. Ул вакытта әле әлбәттә ул менә бүгенге хәлдәге музей булмый. Анда коммуналь фатирларда әле кешеләр яши, күршеләр яши. Зәйнәп апа да шул йортта була һәм инде әкренләп ул тупланмаларны җыеп, менә Милли музейның бер өлеше филиалы буларак эшләп китә һәм бүгенге көндә без бик рәхмәтле, без дип әйтәм инде мин яңа буын вәкилләре буларак, яшьрәк буын вәкилләре буларак безнең өлкән агайлар, апалар безгә шушы музейны саклап, менә шушындый хәлдә китереп җиткергәннәре һәм җитәкчелеккә бик зур рәхмәт. Аны нәкъ менә шушындый Казан уртасында җыелып мәдәнияткә яшьләрне тартып һәм шул ук вакытта үзебезнең проектларны тормышка ашырырга мөмкинлек булуы өчен. Бу бик зур әйбер дип исәплим, чөнки безгә килгән урта буын һәм яшьрәк буын вәкилләре бөтенләй кечкенәләр дә әле. Алар шушы тарихи бинада йөгереп йөреп, аның бүлмәләрендә уйнап, ниндидер менә безнең шундый форматны сайлыйсыбыз килә күбрәк музейда. Аларга сөйләү аша гына түгел, интерактив, квестлар, мәсәлән, уеннар аша, җылы атмосфера аша. Бу өйнең ниндидер тарихи авырлыгы аларның өсләренә йөк булып басып тора торган итеп түгел, аның коридорларында йөгереп була, уйнап була, йөреп була. Ягъни бу безгә мирас итеп калган йорт булса да, ул шундый рәхәт җылы атмосфералы урын итеп күрсәтәсе килә. Нинди экспонатларга килгәндә шуннан нәрсә күреп була бүгенге көндә? Экспонатларда менә безгә килүче анда экспонатлар шактый күп, һәрберсе турында озак иттереп сөйләргә мөмкин. Менә әле безнең яңарак кына мәдәният министры килеп коллегиядә булачак ролик өчен видеога төшеп китте, стендаплар ясалды безнең татар китабы йортында һәм анда без сөйләдек менә 18 гасыр кулъязма китабы, бу Кыйса Юсуф Кулгалинең китабы турында. Менә шул китаптан башлап бүгенгә әйткәнемчә инде цифрага күчкән китапларга кадәр безнең китапханәдә цифрага күчерелгән басмалар да бар, аларны килеп карап утырып өйрәнергә була, кулланырга була. Анда шактый күп экспонатлар һәм кызыклы экспонатлар. Безнең экскурсиялар вакытында аларны рәхәтләнеп тарихын тыңларга мөмкин. Бүген музейга 70 ел тулган көнне нәрсәләр тәкъдим итәсез? Менә минем шушы музейга аяк баскан көнемнән алып, миңа ул вазифаны йөкләгән көннән минем өчен бик кадерле булды ул бинада бүтән буын вәкилләрен туплау мөмкинлеге. Ягъни безнең принцип шундый, өлкән буында, урта буында һәм бөтенләй яшь буыннан кечкенәләргә кадәр шундый дәвамчанлык булырга тиеш. Без шулай итеп кенә үзебезнең яңа килгән балаларны, үсмерләрне һәм яшьләрне җәлеп итә алабыз һәм бүгенге заманча сүз белән әйткәндә интеграциялый алабыз өлкән буын туплаган мираска дип әйтегәндәйме. Без шуңа күрә башлыйбыз кечкенәләрдән, мәктәп балаларыннан, аннан соң безнең чаралар үсмерләр һәм студентлар өчен һәм инде без кичке чараларга чакырабыз киң җәмәгатьчелекне. Анда күргә телибез әлбәттә яшьләрне дә, һәр буын вәкилләрен дә. Беренче безнең башланачак иртәнге чара сәгать 11-дә әдәби квесттан ул ишекләрне аш дип атала һәм шунда мәктәп укучылары ачкычларны саклаучы, музейны караучы апалар белән бергә һәр бүлмәне ачып, ул бүлмә артында нинди экспонатлар яшәгәнлеген, нинди серләр яшеренгән икәнлеген карыйлар. Ягъни бу үзенә күрә шундый кызыктыра торган бераз гына серле формат һәм ул балаларга бик ошый. Аннан соң безнең сәгать 1-дә булачак
уен, ул Әбүғалисина дип атала, аны біз эшләдек гыйлем проектының башлап йөрүчесе Айдар Шәйхин белән. Һәм ул уен вакытында инде әдәби дөнья буйлап, дөнья әдәбияты, татар әдәбияты буйлап сәфәр кылалар. Ул уен форматын бик яраталар, ул шундый азарт та уятта, һәм шул ук вакытта бик теге җылы, рәхәт атмосферада үтә. Әле менә безнең аны рус телендә үткәрүебезне дә сорап мөрәҗәгать иттеләр. Безгә туризм академиясыннан студентлар килергә тиеш булалар туган көндә. Димәк, рус телендә дә булачак әлегә. Ләкин без рус телендә үткәргән вакытта да нәкъ менә рус аудиториясына татар дөньясының нинди мирасы бар, нинди китаплары бар һәм нинди шәхесләре бар икәнлекне күрсәтергә тырышабыз. Көннең икенче яртысында сәгать 3-тә безнең менә Шәриф Камалның туганнары белән аның мирасын, нәселен дәвам итүчеләр белән очрашу була. Һәм инде кичкә без шундый ретроспектива, ретро кичәгә чакырабыз. Анда һәрберебез дә истәлекләргә күмелергә мөмкин. Без һәм Шәриф Камал яшәгән йорт кайчандыр ул шундый мәдәни салон рәвешендә, әдәби салон рәвешендә була. Аны Эльза апа да әйтә, монда Муса Җәлилләр, төрле шәхесләр җыелалар иде диеп. Эльза апа дигәндә без Шәриф Камалның туганы Эльза Мостафовна Шакирова турында әйтәбез һәм менә ул безгә яңа истәлекләр сөйләде, ничек итеп Муса Җәлилнең килеп китүләре турында. Аны истәлекләрне бүген булачак. Һәм менә шунысы да кызыклы, менә бу әдәби салон дигән вакытта безнең теләк бар, килгән һәрбер кешене әйтеп куясым килә. Килгән һәрберебез җәлеп ителеп, шул чорның шәхесләре булып та карый һәм тыңлап та карый алачакбыз. Бүтән буын вәкилләрен берләштерә дисез, кайбер өлкән буын вәкилләре бит яңалыкны авыр кабул итә. Яшьләр өчен интерактивларын да күрсәтергә кирәк, ниндидер махсус әйберләрдә үткәрергә кирәк. Өлкән буын вәкилләре кабул итәләрме моны? Музейны бозасыз димиләрме? Интерактивнымы? Төрлечә була инде. Төрле фикерләр була. Төрле фикерләр була, ләкин миңа калса, ул әгәр дә менә шундый безгә мөмкинлек бирелгән икән ул мәйданда эшләргә, без аның бөтен төрле ысулларын кулланып карарга тиешбез. Ул бит криминал һәм ятсызлыктан кала. Бөтен кызыклы булган форматларны кулланып карарга мөмкин. Мин үзем ул мәсьәләдә бик ортодоксаль кеше. Димәк, бүген Шәриф Камал музеена теләгән һәр кем рәхим итә ала. Димәк, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, мөмкинлектән файдаланып калыгыз. Кунагыбыз белән саубуллашабыз. Рәхмәт бик зур килгәнегез өчен. Тапшырыбызны алга таба дәвам итик. Күптән түгел журналист, шагыйрь Вазыйх Фатыйховның Тасырның 100 еллыгына багышланган Халкым хәтереннән кайтаваз дигән китабы дөнья күрде. Аны тәкъдим итү кичәсендә хезмәттәшебез Ләйсән Билалова да булып кайтты. Балык бистә минем горурлыгым, язмышымның бәхет шишмәсе. Тарихлардан бер кайтаваз килә, мәңге яшә балык бистәсе. Вазыйх Фатыйховның Халкым хәтереннән кайтаваз дип исемләнгән китабы тәүге тапкыр дөнья күрде. Балык бистәсенең үзәк китапханәсендә китапны тәкъдим итү кичәсенә кунаклар бик күп килгән иде. Анда шулай ук исемнәре китапка кергән шәхесләр үзләре дә катнашты. Бу китап өстендә шактый еллар эшләргә туры килде миңа. Һәм бүгенге көнне бик бәхетле саныйм үземне. Бик вакытлыча чыкты. Бу беренчедән Тасырның 100 еллыгы юбилеена һәм шуңа багышланганда һәм бу китапка кергән 40 легендар җитәкче барысы да шушы республикабыз, районыбыз эшчәнлегендә, районыбызның үсешендә лаеклы өлеш керткән легендар шәхесләр булар. Чыннан да булар өчен минем йөзем кызармаячак. Буларның күбесе 25-30 ел бер урында эшләп, колхозларны күтәргән, производствоны күтәргән кешеләр. Алар арасында колхоз җитәкчеләре, совхоз директорлары, баш врачлар, баш табиблар бар, урманчылар бар. Шуңа күрә бу китап яшь киләчәк буыннарга да кулланма, энциклопедик кулланма да булыр дип уйлыйм. Китапта 40 шәхеснең исемнәре кергән. Аларның һәр кайсысына автор аерым характеристика бирә. Мәсәлән, дәрәҗә баскычыннан, тугрылык, исеме тарих хәтерендә, бөркет рухлы олуг зат, нурлар калдырып атылган йолдыз. Укучыда бу зур кызыксыну уята, тизрәк шәхеснең тарихы белән танышасы килә башлый. Эшләгән үткән гомерне яңадан кире кайткан шикелле булдык бешлеккә. Шуларны иткәннән соң, эшләгәнне барлыганнан соң дип әйтәсем килә инде. Бүтән кешеләр күз алдыннан үтте инде, районның җитәкчеләре дә,
колхоз, совхоз жетекчиләре, организация жетекчиләре бик матур итеп эшләдек. Район действительно ул вакытта бик алдынгы районнар исәбендә инде республика буенча. Балык бистәсе гаҗәеп таныклы кешеләргә бай. 25 язучы шагыйрьне биргән төбәк ул. Аларның икесе Габдулла Тукай исемендәге премиясе. Бу китапта чагылдырганнар минем әтинең тормышын. Ул сугыш хәрәкәтендә инвалид, беренче группа инвалид. Мин саныйм бик кирәк икәнен. Ул бит зур истәлек. Мәсәлән, минем балаларга да, аныкларга да, киләчәк буынга да. Шөкер, язмыш мине булдыклы, акыллы, тырыш, район тормышында матур эзләр калдыра алган, дистәләгән җитәкчеләр белән очраштырды. Үзләре белән аралашырга насыйп булды ди Вазыйх Фатыйхов. Бергә үстек, миңа караганда зиргәшрәк. Уфалларны бергә таптык, бер юлдан йөрдек. Шул уфаллар безне кешарасына алып кирде, шул уфаллар безне тәрбияләде. Һәм бүгенге көндә аның әйтергә кирәк, безгә файдасы күп булды хезмәт кую аркасында. Аңа күрә бу китапта минем хезмәтем турында күп язылган. Халкым хәтереннән кайтаваз китабын татар телендә генә түгел, тиздән рус телендә дә укып булачак. Уңганлык, булганлык нәселдән килә. Балтач районының Норма авылында гомер кичерүче Гатауллиннар гаиләсе моның ачык бер мисалы. Тимур Гатауллин кичкенәдән үк агач остасы булган әтисе Фәргат әфәнде янында булышып үсә. Бүгенге көндә исә үзе остаханасын ачкан. Катыршылыкны бетерүчем шунда шлифовайда скорка белән. Буяу яхшырак ятсын өчен. Тимур Гатауллин мастерскойында кызу эш истә. Ул 10 елдан артык агач эше белән мавыга, йортлар өчен ишекләр, баскычлар ясый. Ул урнаштырган баскычларның саны гына да инде 150дән артып киткән. Сорау бик күп. Менә әле бүгенге көндә 19 елдан җыйган чиратка баскан баскычларны эшләп бетереп өлгерә алмыйбыз. Зәвык белән эшләнгән күз явын алырлык мондый баскычлар барлыкка килгәнчә зур технологик процесс үтәргә кирәк. Тимур Гатауллин материалларны сатып ала, аннары соң аларны шушында эшкәртә. Материаллар башта шушы сыкка кайта. Менә шу сыкта без аны шомартабыз инде бөтен җитезлекләрне бетерәбез. Кошы сыкта анда уйыбыз. Шулар әзер булганнан соң, монтаж башлана инде. Шул йортка барып монтажлыйбыз. Bir gene kat boyara gerek değil. Kiminde 2 kat. No sloy көбейген сайын качество тагында яхшылайды. Һәр bir детальны отдельно боyayım. Çünkü boyagaч киссәң ул кырыларын ота. Качество саклау өчен һәр берсен аерым боyayım. Һәр sloy сайын балясинар шунда иленеп кибәләр инде. Безнең бу өлештә балясина кибә. Монда ступенькалар. Бу тирәдә пас ступенькалар инде. Тимур Гатауллин тумышы белән Балтач районы Норма авылыннан үсеп җиткәч тә төп нигездә калырга карар кыла. Бүген өр-яңа йорт салып ята. Тиздән гаиләсе белән шунда күченмәкчеләр. Тимур Фәргат улында агач эшенә мәхәббәт нәселдән килә. Әти һәм бабайдан килгәннәр инде, чөнки минем бабай столяр булган. Әтием төзүче. Шушы җирлектә якын тирә-районнарда бик күп төзелештә эшләгән кеше. Миңа шушы һөнәргә алар мәхәббәт уяткандыр дим. Мин үземдә кичкенәдән төрле киштәләр, ниләр вакыт әйберләр тапмалар гел ясадым мин. Җирлек башлыгы буларак та эшләп ала ул, ләкин күңел барыбер үзенекен итә, яраткан эшне тугрылык күрсәтә. 2019 елның март аенда шәхси эшмәкәр буларак теркәлгәч, хезмәт биржасы аша дәүләттән үз эше өчен ярдәм ала. Аның күләме 145,100 сум. Шул акчага Тимур Фәргатович төрле заманча станоклар, инструментлар сатып ала. Алынган ярдәм файдасы бик тиде. Çünkü менә принцип танытсам инде, моңарчы гелте машина чакыртып, материалны барайык, хәзер инде үзебез барабыз. Уже чыгым ягыннан безгә кисәгә файда. Инде калган инструментлар килгәндә, алар безгә эшебезне тагында җиңеләйтергә, сыйфатны яхшыртырга ярдәм итәләр. Һәм тизлеген тизләтергә. Кыскасы, мондый ярдәм халыкка хезмәт күрсәтүнең сыйфатын арттырырга да ярдәм итә. Ә ул Тимур Фәргат улы өчен һәр чак беренче урында.
1942 елның 22 гыйнварында 44 градус салқын булган икән. Без хәзер 16-17 градуска чыламыйбыз. Шуңа да зарланабыз. Җылырак киенәсең дә барасың инде. Синоптиклар фаразын белән танышып китегәр, ничегрәк киенергә икән. Исәнмесез, барыгызга да хәерле иртәләр. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакайда сүрән көн 12 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада кар явачак 8 градус. Төньякта Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида урыны белән кар 5 градус салкын. Төньяк көнбатышта Арча, Кукмара, Балтачта болытлы көн, кар температура 9 градус. Көньяк көнбатышта Болгар, Буай, Чүпрәледә явым-төшемнәр температура 8 градус. Чистая Нурлат Мамады Ширмешан халкына синоптиклар урыны белән кар вәгъдә итә 9 градуска кадәр салкын. Киләсе тәүлектә синоптик хәл әллә ни үзгәрми. Башкалабыз Казанда кар явачак, көндез 6-8 градус салкын, җил төньяктан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 758 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача адымлылыгы 89%, җирнең магнит кырып тыныч. Һава торыш турында әлегә менә шулар иде, исән имин булыгыз. Ильяс, синең бурычларың бармы? Әлбәттә бар. Әтияниме бурыч беренче эш белән тормыш була әйткән өчен туганнарыма, дусларыма бурыч. Юк, сез акча турында бара. Мин дә кеше бит инде. Бурычлык озын гомерле буладыр. Дисәләр дә бурычларны вакытында кайтару мәслихәт. Шулай бит. Бүген кинәт кенә бурычларны кайтару көне һәм бу уңайдан бездә кунакта психолог Султания Гатауллина. Исәнмесез, Султания ханым? Бүгенге көндә кредитларсыз яшәгән кеше сирәктер. Әлбәттә. Ләкин даими рәвештә дус туганнарыннан, туган тумачалардан бурычка алып, аны кайтармаучылар турында да ишеткән бар. Менә психологик күзлектән андый кешеләргә нинди бәя бирәсез? Бурычларын кайтармаучы кешеләр, алар инде безнең дөресен әйткәндә авырту дип әйтсәк була. Андый кешеләрне алар инде кайтарырга уйламыйлар да, кайтармаячаклар да. Бу безнең психологик күзлектән караганда үзләренә максат куеп, планлаштырып, эшли белмәүлектән килә. План төзеп, үзенең инде финансын планлаштырып, максат куеп тотырга иренмәгән. Ягъни акчаны дөрес итеп тота белмәү. Әйе. Һәм дә инде аның бит әле кайберләре бар, үзенең теге шушы җәмгыятьтә урынын мин бай, минем бөтен нәрсәм бар кебек итеп күрсәтергә теләүчеләр инде бар. Кайберләр инде аның кредитны акчаны алып торалар инде ниндидер кыен ситуациялардан, кыенлыклардан чыгу өчен. Менә шулар арасында инде бар безнең даими түләмәүчеләр. Маларны инде безнең авырту күбек, ул инде формалаша бала вакыттан. Менә мондый теге зависимость дип әйтәбез инде без аны, теге исерткеч эчемлекләр, наркотиклар кебек. Бу шул кешедән акча алып тору, должниклар дибез инде патологический, алар инде тәрбиядән килә. Алла сакласын. Менә балада мондый сыйфатлар тәрбияләнмәсен өчен нишләргә кирәк әтиянигә? Нинди сыйфатларга? Бурычка беркайчан да алма дисәң дә дөрес түгелдер бит. Бурычка беркайчан да алма дип әйтеп булмый балага. Бурычны һәрвакыт кайтарырга кирәклеген искәртеп, һәм дә инде үзең шуны үтәргә кирәк. Без бит әйтәбез, алып торабыз да, нәрсә дә булса, ул балаларга бит инде акча алудан башланмый. Нинди дә булса уенчык, нәрсә дә булса алып торалар да, ярар. Әниләре тагын алып берир әле. Шундый дигән, шундый әйбер белән тәрбиялибез балаларны. Менә бу бик зур хата. Бу бик зур хата. Әлбәттә, бала һәрвакыт алды икән, ул аны кире кайтарып бирергә тиеш. Әгәр дә инде кешедән китап алып торып та, ул аны я битен йыртып бирмәсә дә, бу очракта инде яңаны алып бирергә, өйрәтергә кирәк. Аны без эшлибез, балалар шуны күрә. Шундыктан кичкенәдән моны формалаштырырга кирәкме инде балаларда. Аннарысын тагын бер сәбәбе формалашуның балага бөтен нәрсәне алып бирү. Ул миңа бөтенесе тиеш, мин беркемгә дә тиеш түгел дигән нәрсәлектән килеп чыга менә ул бурычларны кайтармау. Һәм инде үзеңә булган җаваплылык хисен башкаларга бирү. Үзең җаваплылык тотмыйсың, бит кемдердер җавап тота аның өчен. Шундыктан һәрбер кеше, һәрбер бала вакыттан үзенең эшләгән эшенә җаваплылык тотып, максат куеп, планлаштырып эшләргә өйрәтергә. Һәм инде менә ул кешеләр безнең тагын бер төп мәсьәләсе чынбарлыктан ерак торалар.
Алар үзләренең финанс халәтен, финанс мөмкинчелекләрен аңлап бетерми, һәм дә инде бурычка керә-керә, акрынлап шул бурычта бата. Алла сакласын. Шуның өчен бу очракта бурыч алган вакытта ул синең хезмәт хакыңның 30 һәм инде иң күп дигәндә 50%-дан да артык булырга тиеш түгел. Шуның өчен әгәр дә бурычка бирергә уйлыйлар икән, уйлыйбыз икән, без инде бу акча белән хушлаштык дип уйларга кирәк. Күпме синең жәл түгел, садака итеп, теге благотворительность итеп бирдем дип уйларга кирәк инде бу очракта. Ягъни гел бурычка алып кайтармый торган кешегә биргәндәме? Бүтән кешегә биргәндә Бүтән кешегә биргәндә дә, әгәр дә синнән сорап киләләр икән, син инде ул акчаңнан теге юк, кайтмый дип уйлап бирергә кирәк. Менә шул сумманы гына бирергә кирәк. Әгәр дә инде син бирәм дисәң, күпмесе жәл түгел. Инде ул акча энергия. Шуның өчен бурычка биреп тору мәсьәләсе ул бик теге четерекле хәл. Энергияны кешегә бирәсең килсә бирәсең инде. Энергия китә. Акча ул энергия чыганагы булып тора. Анысы инде икенче мәсьәлә. Акча кайтармаучы кешеләр, алар вөҗдан газабы кичермиләрме? Кичерсә дә алар моның белән бер эш итә алмыйлар. Беләсезме, кай вакытта шундый нәрсә эшли? Акчаны бирәсең, мин сиңа бурычка бирмим, балагына бирәм дисең. Анда 100 сум, 300 сум бергәндә була бит шундый вак кайбер күбесе аның менә шул вак акчадан башлыйлар, аз акчадан ала башлыйлар. Үсә бараннар. Ул сиңа тагын килә, миңа биреп тора 100 сум. Син миңа тегесен кайтардыңмы соң дигәч, башка ул синнән сорамый. Тегесен бит инде аның бүләк итеп бирдең. Шуннан килә икән, мин кай вакытта әйтәм, сезнең миңа биреп куйган акчагыз юктыр бит дип. Юк диләр дә киттеләр, арада бозылмый. Сөйләшәсең дә дуслыкта бозылмый. Шуның белән акчада бурычка бирелми. Юк, нәрсәдә хикмәт, андый кешеләр, алар үзенчә инде психолог бит. Бүтән кеше белән бурычлы икән. Шулай да ничектер чыгарып бирәсең бурычка. Ышандыра беләләр. Ышандыра белә, алар сөйли беләләр. Күп итеп сөйлиләр, аларның чынлап торып карасаң, үзләренең тормышларын, алар психологик яктан уже шуңа урнашкан, аларга кирип урнашкан. Психологик яктан аны безгә күрә белергә кирәк. Алар бездән яхшы психологлар. Ул бурычка баткан кешеләр мошенниклар дип тә, аларның мошенниклар инде зур суммада, зур күләмдә акчалар алалар кешедән. Инде кайберләре бар менә аз-азлап тегеннән җыя, моннан җыя, ул бит инде дөрес хәл түгел, ансы да. Теге тайпылыш дип әйтик инде, без аны дөрес генә әйткәндә. Шуның өчен һәр вакытта сак булырга кирәк. Акчагызны биргәндә бурычын кайтармаган кеше белән сөйләшүдә нәтиҗә бирмәсә. Бурычы белән садака дип кабул итәргә дә башка кай вакытта шулай дисең, кай вакытта кайбер кеше үзенең аңына килеп бурычын кайтара. Андый очраклар да бар. Бүген менә нәкъ бурычларны кинәт кенә кайтару көне. Менә мин бер серен әйтәм инде сезгә, дөресен генә әйткәндә, күңелдән генә я булмаса кагазга ясып, мин бик шатмын, анда алмаздан 100 000 сум акчамны алуыма. Уларны ничектер менә әйтәләр бит, ментальный теге уйлар, фикер, уйлар белән кешедән алырга була. Уйлар. Аны кагазга язып куйсаң, үзеннән тормышкача, ул аны 100 000 бурычын кайтармаса да, ул сиңа каяндыр килеп керә. 100 000 булса да. Аны шулай итеп кабул итә белергә кирәк инде. Дөресен әйткәндә, акчаны бурычка биргәндә сак булырга кирәк. Менә гомер буе бурычын бирмәгән кеше көннәрдән бер көнне бурычын кайтарып бирсә, моны ничек кабул итәргә? Аны шулай тиеш итеп кабул итәргә кирәк, рәхмәт әйтеп алырга кирәк. Чөнки ул аның битендә исенә төшкән. Күңелдә урышас килә бит инде аны. Син миңа бу акчаны кайчан бирергә җыена беләсең. Биргәч рәхмәт кенә әйтәсең дә, Ильяс. Бурыч алу бит ул тагын менә теге күренми торган җип. Аралашу җибе булып тора ул. Кайбер кеше шуның өчен дә ала. Бурычка аралашыр өчен. Ул күренми торган ниндидер җеп, аңа аралашырга кирәк. Егетләрдә кызлар белән танышканда шундый бер ишеткән идем. Акча алып тор кыздан, ул сине онытмый иде. Бер качан да онытмый инде ул сине. Султания ханым, бик зур рәхмәт. Бүген бурычлар хакында сөйләшсәк тә, бурычлы кеше озын гомерле була диләр. Бурычсыз бурычлы үлмәй, бурычсыз көн күрмәй диләр бит әле. Шундый мәкалдә бар бит. Бурычларны алабыз икән, аларны кайтарырга да мөмкинлекләребез булсын. Шулай. Шушы теләктә сезнең белән саулашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Амин, рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, бездә кунакта психолог Султания Гатауллина булды. Аның белән саулашабыз, тапшыруыбыз үз эшен алга таба дәвам итә. Фән дөньясы кызык та, күп кырлы да. Әлеге музей балалар һәм аларның әти-әниләре өчен мавыктыргыч, күңел ачу үзәге. Сихри фән дөньясын аңлаешлы итеп күрсәтү өчен яхшы урын. Монда
физика законнары белән якыннан танышып була. Үз күзең белән генә күреп түгел, тотып карау, катнашу мөмкинлеге дә тудырылган. Әлеге музейда фәннең төрле тармакларыннан алынган күренешләрен күрсәтүче, исбат итүче 60-тан артык экспонат җыелган. Парк мы открыли в 2013 году. Әлеге парк 2013 елдан бирле эшләп килә. Биредәге күңел ачу үзәгенең максаты фәнни дөньяны балалар өчен гади итеп аңлатып бирергә. Алар кечкенә чактан ук аңларга тиешләр. Фәнни дөнья ул авыр формулалардан гына тормый, төрле кызыклы әйберләрдән дә тора. Биредә балалар төрле экспериментлар күрә алалар һәм аларның аңлатмаларын да белә алалар. Монда шулай ук дуслар белән килеп күңелле итеп вакыт уздырырга була. Биредә уздырылган экскурсиялардан кызыклы мәгълүмат туплап була. Төрле чорларда яшәгән галимнәрнең ачышлары күргәзмәдә урын алган. Шулар арасында Леонардо да Винчи, Никола Тесла, Альберт Эйнштейн. Балалар өчен монда гади тел белән аңлатып була торган төрле кызыклы иллюзион фокуслар күрсәтелә. Мәсәлән, 3 төрле ут бар. Шуларның берсе кызыл, икенчесе сары, өченчесе зәңгәр төстә. Алар барысы бер ноктага яктыртылган. Шуларның берәрсен кул белән капласаң, күләгә төсе үзгәрә. Аннары шахмат өстәлендәге тартма өстендәге баш. Шулай ук, өстәл артында беркетелгән көзгегә карап, форма буенча йолдыз фигурасын контурыннан йөртеп чыгуы бер карашка җиңел булып күренсә дә, чынлыкта бик катлаулы булып чыкты. Монда 600-гә якын кадак кагылган урындыкка утырып була. Шулай ук, Да Винчиның эшләргә өлгермәгән мәңгелек двигатель, төрле тавышлар белән җырлый торган торбалар, Ньютон бишеге һәм бүтән кызыклы фәнни эшләр. Парк-лабораториум – это семейный парк. Бу махсус гаилә өчен ясалган парк. Монда музейда йөрүгенә түгел, экспонатларны тотып карап та була. Биредә балаларның туган көннәрен уздыралар. Төрле фокус шоулар да күрергә була. Үзенчәлеге шунда, монда планетарий бар. Анда төрледән төрле космос күренешләре турында кинолар күрсәтәләр. Кечкенә яшьтәгеләр өчен генә түгел, яшүсмерләргә дә кызык булыр дип уйлыйм. Аннан тыш, балалар монда төрледән төрле интерактив фәнни шоу карый алалар. Планетарий ярдәмендә ачык космоска чыгарга була. Фәнни мастер-класслар, креатив лабораториялар һәм иҗади фокуслы остаханәләр булдырылган. Шуларның берсендә без дә булдык. Так, сейчас с вами мы проведем небольшой эксперимент. Как у нас сухой лед реагирует на горячую воду. Для этого нам понадобится такая колба. Мы заливаем ее горячей водой и добавляем наш главный ингредиент. И начинаем добавлять его в нашу колбу. Он превращается обратно в газ, в результате чего мы получаем вот такой вот пар. Реакция длится недолго, но эффектно. Итак, надеемся, мы доказали вам, что наука – это здорово и интересно. Иң мөһиме, балалар музейда булып, экспонатларны күрүдән кала, алар белән уйный һәм күңел ача ала. Эрудит балалар тәрбияләү, илебезнең киләчәге турында кайгырту. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, манзара тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Иртәгә дә безнең белән булыгыз. Иртәгә чыгачак тапшыруның эчтәлеге белән танышыйк. Галимә Зәйнәп Максудова безгә китап булып кайтты. Габдулла Тукай музейында тарихчы галим Альфред Бустановның Зәйнәп Максуди хезмәтләренә багышланган китабын тәкъдим иттеләр. Бу бөҗәкнең 4000-нән артык төре бар. Гөлнар Шәйхинең төрле илләрдән алып кайткан фатималары белән танышырбыз. Автомузейда вакыт буенча сәяхәт итү генә түгел, үзеңне зур дәрәҗәдәге кеше булып тою мөмкинлеге дә бар. Шушының белән тапшырыбыз тәмам. Тормышның һәр мизгеленнән ләззәт алып, күтәренке рух белән яшик. Киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз. Сау булыгыз.